Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз. Исәнмесез, Саба дулкыннары телевидениесе хезмәткәрләре. Сезгә мактаулы эшегездә иҗат уңышлары телибез. 10 октябрь көнне Саба районы Иләбәр авылында туып, хәзерге вакытта Бойлар Сабасы авылында яшәүче кадерле кешебез, әниебез Манихова Миннегөл Вахит кызының зур юбилее 70 яшь тулган көне. Шушы матур вакыйга уңайнан кадерле әниебезне сезнең эфир аша тәбрикләргә булдык. Бу дөньяда иң кадерле кеше әни кеше. Кадерле газиз әниебез, сине зур юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Без сине ихлас күңелдән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Сиңа кояштай озын гомер, ныклы сәламәтлек, шатлыкларның иң улысын юллыйбыз. Сиңа нинди генә рәхмәтләр әйтсәң дә аз булыр кебек. Безнең өчен балалар диеп җан атучы әни, оныклар өчен кадерле әби булсаң, һәрбер туган өчен улы терәк тә бик кирәк кеше булып гомер итәсең. Узган гомер юлында яшьтән әтиле килеш ятим үсеп, гомер көзенә кергәндә тормыш иптәше әтиебезне югалту ачысын да кичерергә туры килде. Әмма син шул вакытта да сынмадың, сыгылмадың. Без синең сабырлыгыңа, үҗәтлегеңә сокланабыз, синнән үрнәк алып яшибез. Әни, син безгә кичкенәдән тормышны яратырга, кешеләргә ихтирам белән карарга һәм тормышта үз урыныбызны табарга өйрәттең. Безнең әни чын-чынлап тормышка гашык кеше. Ул гади генә әйбердән дә матурлык күрә белә, юмор хисенә бай. Әниебездән бөркелгән позитив нурлар янәшәдәгеләрне үз янына җыя. Ул улыны улы, кешене кеше итә белә. Әниебез тумыштан иҗатка гашык кеше. Ул күңел кичерешләрен Салават күпердәй төрле төсләрдә чагылдыручы шигырьләр иҗат итә. Бүгенге көндә әниебезнең 3 шигырьләр җыентыгы дөнья күрде. Без әниебезгә алдагы көннәрдә дә иҗат чишмәләре саекмыйча, безне сөендереп, балалар, оныклар, оныкчыклар куанышы күреп, матур, озын гомер итүен телибез. Иң якын кешебез син безнең, барыбызның олы терәге. Якты кояш, сулар һавабыз син бит гаиләбезнең йөрәге. Күп булгандыр безне үстергәндә, йокламыйча үткән төннәрең. Улым, кызым кеше булсын диеп, гел борчылып йөргән көннәрең. Үтә гомер. Оныкларың җидәү, бер оныкчыгың бар әни. Бөтен байлык әнә шулар дисең, кирәк түгел дисең әллә ни. Юбилеең белән котлап бүген җыелыштык матур бәйрәмгә. Сине зурлап туганнарың килгән, узмаган бит гомер әрәмгә. Иң изге теләкләр белән балаларың Альберт, Альфинур, Әлфинә, кияүләрең Илнур, Рузил, Инсаф, киленең Гөлнара, оныкларың Алия, Азат, Алсу, Илсаф, Әдилә, Илсинә, Зәринә, оныкчыгың Раян, барлык кода-кодагыйларың диеп нокта куела. Саба дулкыннары телерадио компаниясы да сезне чын күңелдән юбилеегыз белән тәбрик итә. Озын гомер, бәхет, шатлык, балалар, оныклар игелеге телибез сезгә. Кояш кебек нурлы әниемә багышлыйсым килә җырманы. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни,
Якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң яктысы. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. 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 Бүләк итәм сиңа җырымны. Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Шушы көннәрдә байлар сабасында яшәүче безнең иң кадерле кешебез, газиз әниебез Аухадиева Кадрия Госман кызының 55 яшьлек улы юбилее. Без әниебезне улы юбилее белән котлап, аңа үзебезнең иң изге, матур теләкләребезне җиткерәбез. Табигатьнең алтын күзләрендә моннан нәкъ 55 ел элек Теләче районының Олы Тиләҗе авылында Госман һәм Мәүлиха гаиләсендә шем кара күзле, шибәр матур бер кызчык бала булып дөньяга аваз сала. Аңа Кадрия дип исем кушалар. Гаиләдә 4 бала тәрбияләнеп үсәләр. Әниебезнең үзеннән 2 кечкенә игезәк энесе һәм апасы Фидания була. Гүзәл табигатьле Тиләҗе авылының киң, хәтфә болыннарында уйнап, шелтірәп аккан саф сулы чишмә суларын эчеп, 4 бала тәгәрәшеп үсәләр. Вакыт дигәнең сизелми үтә. Әниебез, әтиебез кыям белән танышып, бер-берсенә тугры калып, мәңге бергә булырга вәгъдәләр биреп, 1983 елның 8 март көнендә кавышалар. Шушы бәхетле гаиләнең 2 баласы, без Камил белән Гөлнара бүген әниебезне улы юбилее белән котлыйбыз. Әниебез, кадерлебез, газизебез, сине йөрәктән чыккан иң матур, ихлас ярату теләкләре белән 55 яшьлек улы юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Сиңа нинди генә теләкләр теләсәк тә, ярату сүзләре әйтсәк тә, синең эшләгән изгелекләреңә аз булыр кебек. Без бүгенгесе көндә бик бәхетле балалар. Әти-әниебез сау-сәламәт, матур тигез гомер юлы үтәләр. Кадерле әниебез, без сиңа киләчәк тормышыңда саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә бәхете, тигезлек, без балаларыңның игелекләрен күреп, тагын бик күп еллар безне сөендереп озак яшәвеңне телибез. Әти-әниебез, рәхмәтебез шиксез сезгә. Безне үстереп, укытып, кеше итеп, бар көчегезне безгә бирдегез. Без сезнең алда баш иябез. Рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә әти белән бергә, бер-берегезнең ярату, хөрмәтен тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта гомер итегез. Киләчәгең җир кебек матур, кояш кебек якты булсын иде. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшә. Бүген дә син, кадерле әниебез, барлык туганнарга үзеңдәге җылылыкны, игътибарыңны бирәсең. Шуңа да сине үзләре дә яратып, үз итәләр, хөрмәтлиләр. Бүген гомер мизгелеңнең матур бәйрәме, хатын-кызның асыл, иң күркәм чоры. Әниебез, газизебез, гел шулай яшь һәм матур булып кал. Без сине бик яратабыз. 55 яшь матур гомер юлы, йөзе дә аның чик түгел. Күпме генә яшәсәк тә, яшәүдән туймый күңел.
Әниебез, синең юлларыңа бәхетләр яуса иде. Безнең өчен һәр чак шулай яшь булып калсаң иде. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең аяз булсын. Туган көнең кебек ямьле булсын, яшәр елларыңның агышы, гомер юлларыңа ак нур сипсен, туар таңнарыңның балкышы. Төн буйыклы күңел күлләреңнең яшә булып гүзәл ак кышы. Рәхмәт сиңа, әнкәй, яшәгәнең өчен, рәхмәт сиңа безне яшәткәнең өчен, балам диеп, күз нурларын жәлләмичә, безне назлап, сөеп юатканың өчен. Сөекле әниебез, җир йөзендә безнең иң кадерле кешебез син. Синең җылы карашың дөньяга нур чәчә, күңелеңнән нур бөркелә. Гомерең матур үссен, әнкәй бәгърем, кайгы хәсрәт килә күрмәсен, йөзең һаман аяз, көләш булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Күз нурыңны түктең безнең өчен, йөрәк җылың булды, гел юлдаш, шатлыгыбыз арта сиңа карап, безнең өчен бәхет син булгач. Сезнең тормышыгыз безгә үрнәк, йөрәктә сез кичен, иртәсен, сезгә насыйп булган бәхет, шатлык, яхшы көннәр мәңге бетмәсен. Ходай сезгә озын гомер бирсен. Еллар үтәсебез бар әле. Алтын туйыгызны бергәләшеп, бәйрәм итәсебез бар әле. Сине яратып, әтиебез Кыям, улың Камил, киленең Нурания, оныкларың Алинә белән Алим исеменнән кызың Гөлнара дип нокта куела. Без дә сезне чын күңелдән юбилеегыз белән котлыйбыз. Барлык теләкләрегез дә чынга ашсын. Яш чагында, көч барында, yüzләрдә шатлык. Яшьлек үтәр, алда көтсен, бәхетле картлык. Картаям дип уфтанмыйм да, кайгырмыйм артык. Безне урап узмас әле бәхетле картлык. Картаям дип уфтанмыйм да, кайгырмыйм артык. Безне урап узмас әле бәхетле картлык. Барында гармоннарны уйныйсын тартып, жарлы моңлы булсын иде без көткән картлык. Картаям дип уфтанмыйм да, кайгырмыйм артык. Безне урап узмас әле бәхетле картлык. Turmuş soğutmağından birgəlep atılıq. Alda kütsün həmmə bizni bəxtli qartılıq. Qartayam deyib ustanmayım da, qaygırmayım artıq. Bizne ura bozmaz hələ bəxtli qartılıq. Qartayam deyib ustanmayım da, qaygırmayım artıq. Bizne ura bozmaz hələ bəxtli qartılıq. Boylik bәхет дигәннәргә ышанма артык. Бу дөньяда иң зур байлык бәхетле картлык. Картаям дип уфтанмыйм да, кайгырмыйм артык. Безне урап узмас әле бәхетле картлык. Картаям дип уфтанмыйм да, кайгырмыйм артык. Безне урап узмас әле бәхетле картлык. Masale bәхетле картлык, бәхетле картлык. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесе бүгенге көнгә булган тапшыруларын тамамлый. Игез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Саулык, бәхетле тормыш, кичләрегезнең күңелле үтүен телибез. Сау булыгыз.